Aliye, әйдә киноға барабыз. Мин киноны өйдә карарга яратам. Кит инде, кинотеатрда карау күңеллерәк бит. Попкорн ашый-ашый карау үзе бер рәхәт. Кинода ашап утыручыларны гомумән җенем сөйми. Алай икән. Ә сиңа нинди жанрдагы фильмнар ошый? Мин боевик, триллерлар яратам. Юк, мин бары тик комедия һәм мелодрамалар карыйм. Бәлки паркта гына йөреп кайтырбыз.